Если мы сравним три последних года, 19, 20, 21 год, сопоставимые периоды январь-апрель, то увидим, что в 2021 году количество разводов составило в сравнении с другими периодами 154%. Гайлә һәм демография үзәгендә статистиканы күзәтеп баралар тикшерүләр буенча 2020 елға татарстанлыларның өйләнешүгә карата фикерен нык үзгәргән. Хәзер халыкның 42% балалар хакына да гаиләне саклап калырга әзер түгел. Ләкин белгечләр бу мәсьәләдә уңай якларны да билгеләп уза. Рост числа разводов нам обеспечивает. Айрылышучылар саны үсү, өйләнешүчеләр саны артуда да чагылыш таба. Бу икенче тапкыр гаилә кору очраклары белән бәйле. Социологлар тикшерүләренә карасаң, бер тапкыр аерылган кешенең яңадан өйләнү ихтималы 60%. Алар тәҗрибәле һәм буш хыяллар белән эш итми. Бу иң беренче чиратта ирләргә кагыла. Белгечләр фикеренчә, аерылышырга теләүчеләрнең санының артуы пандемия белән дә бәйле. Гражданлык актларын теркәү һәм судларның ябык булуы өйләнешү һәм аерылышу өчен туктатып торырга мәҗбүр итә. Шул исәптән Татарстанда 2021 елның беренче 5 аена өйләнешүчеләрнең саны 40% арткан. Айрылышу очраклары ортуга үз изоляция йогынты ясаган дигән фикер дә бар. Гаилә финанс ягыннан кыйынлыклар кичерәп, парлар бер-берсенең кимчелекләрен күбрәк күрә башлый. Айрылышу алдыннан кешеләр иң беренче психотерапевтка, җә психологка кирергә кирәк. Бәлки аларның айрылышарга булган сәбәбе бәлки бик кичкенәдер. Ул шишелә торган проблема булырга мөмкин. Бу изоляцияга бөтен булмаган проблемаларны бергә кирәкми. Кешедән килә. Сәбәпләр төрле. Быел Татарстанда аерылышу очракларының 62%-ка артуы билгеле. Идел буе федераль округында күрсәткечләр 40, Россиядә 44%-ка үскән. Бу саннар уйланырга мәҗбүр итә. Аерылмаска Татарстанның балалар омбудсмены Ирина Волынец тәнди. Гаилә таркалу беренче чиратта сабыйлар психикасына тәсир итә ди ул. И в Республике Татарстан есть успешная практика медиации. Татарстанда уйрылу алдында торган гаиләләргә ярдәм итү үзәкләре эшли. Балалар хукларын яклаучы вәкилләр бу мәгълүматны судларга җибәрә. Әлеге парлар белән психологлар эшли һәм бу бушлай. Моның ярдәмендә күп кенә гаиләләрне саклап калып була. Гаиләләргә социаль ярдәм күрсәтергә кирәк дигән фикер дә яңгырады. Хәзер аерылышуны теркәү процессын катлауландыру мәсьәләсе дә карала. Ирина Волынец бу алымда нәтиҗәле булырга мөмкин ди. Динәй Самдинова, Игорь Романов, Юңугы Сыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.